Район мәдәният йортында мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика хәйрия акциясе кысаларында аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче физик мөмкинлекләре шикле булган балаларга портфельләр тапшырылды. Яңа уку елы башланырга күп вакыт калмады. Бүләкләргә ул бик нык шатланды. Бүләк ителгән портфельләр кирәк-ярак канцелярия товарлары белән тутырылган. Алар арасында буяу дәфтәрләре, төсле картон, каләмнәр, карандашлар, бетергечләр, дәфтәрләр, көндөлекләр, белем алыр өчен барысы да әзер. Һәр гаилә дә баласын мәктәп әсбаплары белән тиешенчә тәэмин итә алмый. Бөтен баланың да бу бәйрәмне тулысынча әзерлек белән каршы аласы килә. Акциядә район эшмәкәрләре, предприятие һәм оешма җитәкчеләре, хезмәткәрләре, шулай ук битараф булмаган халык үз өлешен кертте. Бу киләчәк беренче сыйныф укучысының һәр гаиләсе тормышында бик мөһим вакыйга, чөнки шушы вакытта балаларга да, аларның ата-аналарына да ярдәм итәргә кирәк. Әлеге акция ата-аналарга балаларын мәктәпкә әзерләргә булыша. Бер бала да кимсенеп калырга тиеш түгел. Бу көнне балалар тагын бер кичкенә бүләк алдылар. Тантаналы өлештән соң алар кинотеатрга чакырылды. Мультфильм карар алдыннан булачак беренче сыйныф укучысы киләчәк уку елына планнары белән уртаклашты. Без мәктәп белән танышып чыктык. Һәр шимбә көнне йөрдек. Хәзер инде киемнәр генә аласы калды. Быел районда 658 бала беренче сыйныфка барачак. 1 сентябрьгә кадәр санаулы көннәр калып бара. Мәктәпләр булачак беренче сыйныф укучыларын кабул итәргә әзер. Адыйлә Шакирова, Руслан Мөбәрәкшин, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.